Мәскәү елгасының аръягы, монда элек-электән тотар бистәсе булган. Башкаладагы тотар мәдәни үзәге Асадулаев йортыда шушында урнашкан. Заманында Бирдә Муса Җәлил үзенең әдәби түгәрәген алып бара, очрашулар үтә, татарлар китапларны кулдан кулга йөртеп укый. Кыскасы, монда гел тормыш кайнаган. Бүген үзәкнең ничек яшәве белән президент килеп танышты. Рөстәм Миңнеханов актлар залы китапханә татар телен укыту бүлмәсенә уза. Үзәктә 25 иҗат коллективы шөгыльләнә, балалар һәм өлкәннәр өчен лекцияләр, мастер-класслар, очрашулар уза, хореография студиясе эшли. Бердән-бер менә татарча сөйләшү мөмкинлеге менә безнең үзәктә. Шуның өчен бик шатланып киләләр безнең үзәккә. Төрле сораулары була, мин аларга аңлатмалар бирәм, хәтта сүзләрнең мәгънәсен сорыйлар кайвакытта. Менә соңгы вакытта китапларны күбрәк алып укый башладылар, хәзерге татар язучыларын. Ремонттан соң мондагы подвал бүлмәләрендә кулланышка керткәннәр, кино залы җиһазландырылган, мәдәни үзәккә республика ярдәм күрсәтеп тора. Бу эш дәвам итәчәк дип белдерде Рөстәм Миңнеханов. Цвет у нас исторический. Шушында Зур Татар урамында Мәскәүнең тарихи мәчете дә урнашкан. Ул мәдрәсә белән берлектә эшли. Икесе дә мәдәни мирас объекты булып санала. Бу мәчетнең бит җирен Александр I император биргән, безгә мәчет төзергә ди. Үз акчасына түләп аны биргән. Гаҗәеп хәл. Гаҗәеп хәл. Но уларны нәрсәгә биргән? Безнең байлык, безнең татар атлы казакларыбызны французларга каршы Парижга барып җиткәнгә, аларның теге каһарманлыгын, батырлыгын аңлап, шуларны бәяләп безгә рөхсәт иткәннәр. Зур тарих монда. Мәчетнең тарихы үзенчәлекле. Аның турында 1712 елгы документларда ук искә алына. Җимерелгәннән соң 1882 елда кабаттан торгызыла. Совет чорында типография урнашкан була. Хәзер ул биналар комплексында төзекләндерергә җыеналар. Гыйбадәтханә белән мәдрәсәнең тарихи йөзен кайтару буенча Владимир Путинның йөкләмәсе бар. Алар Россия хөкүмәте белән Мәскәү хакимиятенә юлланган. В принципе, она функционально очень была бы полезной. А вы не думали немножко, чтобы она не выпирала как-то облик, подогнать под эти дела? Чтобы вот ансамбль она не нарушала это. Төзелеш һәм төзекләндерү эшләренең ничек барачагын уртага салып сөйләштеләр. Алар Татарстан президенты ярдәмендә алып барылачак. Ахырда кунаклар җәмәгать намазын укыды. Гөлназ Сайфетдинова, Дина Газалиева, Матвей Шинкаренко, Александр Ярашов, Дмитрий Шилов, Яңа гасыр каналы.